196 мін баш сыйыр, 133 міннен артық сарық, 8 баш от, хам 4 мін ярым донғыз. Бұл шул қадар мауға идентификация номерлары бір кеткеннер. Ветеринария идарасы мағлуматы бойынша 9 октябрьге бу үш тәмамланған. Хазір шахси хужалықлардағы тірлік соны электрон рәуштегіне есепке алына. Россия күлем ғамәлге қойылған программының оңай яқлары куп деймал табиплары. Түрли ширларны булдырмый қалу профилактика үткәрү һәм моларның бір төбәктән икенчесенә күчешшен контрольгә алу. Ә менә авылда төрлегә осырап кен күреүчеләр бу яңалыкны ничек кабул иткән? Атна районы Кышлау авылынан безнең репортаж. 2 сәргәдән башлады инде бу уйнап тонылганы, без алып карырга алдык. Шулдан инде бәреле башладылар күңлесеп китте, менә шуны арттырга ойладык. Шакировлар гаиләсе әнә шулай сорыкларын үршетергә карар кыла. Янешәдә генә күтүлегә дә җитәрлек. 6 ай дәвамында сорык малы иркендә йөри, аз дигәндәй, тик менә бәрәнди башлагач сорыкларга урын җитми башлый. Узак уйлап тормый гына менә шушы сарайны җиткереп куялар. Бу проект менә генә буласы, алай шап китмәде дә, менә шуннан инде бу 10 метр, менә инде хәзер 22 метр буйга бу. инде менә матларны айрым монда җавап текеләрен тагын айрым җавап, яркарны айрым җавап, бетиләре ишайдан аират торган итеп шунга күрә моны зур итеп эшләдеген. Сөвбанов әнисе алмаз белән үзләренең почерларын рәсмиләштерәп фермер хуҗалыгында ачып җибәрган. Хөкүмәт грантыдыкта мавыкмаганнар. Сәриқ обзоры үз проектлары белән түзелгән. Асрап караган кеше биле, сәриқ мала алдындагы пшеннең яртысын Бу ярым туры инде пе сәнне. Соңгы инде вакы пе сәнне сарык сәчмәс дип. Менә монда социаль изменчәттенә куйды инде. Менә нидә истәм пе сәнлектан саласың, менә бу бүлмәгә тутырырга тиеш була инде үзеннең пе сәнне. Бүген авылда яшәүчеләрнең күбесе мал асырауның файдасы бармасың дип кенешибере. Асырамасаң юк билгеле. Рахила Шакиров Оны инде, енді өлді деп әйті енді. Шыннан 90 бұрылырынан мен аның саттым. Саттық инде, біз бірлікті. Шыннан инде, өзі біздіге ошарға қалған бізнің бролерлар, өзі біздің файдаға бұшқа қалды. Ол бізнің расқұтыны, бүтін ошату сатып алған расқұтыны қаплады инде. Сир хайваны да шылай инде. Екі сир асырайсын екен, бір сирын сенің, үш баш хайваны бұлай бір сиырын сенің калган шаёны оксата. Сорыкның файдасы юк диючыларга да җаваблары Әзер Шакыровларның авылда нинди генә эш катынсоң да түбнә төшеп, хезмәтне булдыра алганша җайлаштырап эшлау кирәк шул. Исрау бик, ул нигә Кырман Бахытлар инде менә Балатова аларга 2әр малай төсей кебек кирәгенде кыстыса берәү дип инде үре алмадык, сата алмадык бар. Сатканны сатты инде. Ихтибар иттегез микән мондагы һәрбер сорақтың кулагына номер тағылған. Сыйыр һәм бузауларда да шулай. Бу Россиядәге һәр баштырлыкны идентификацияләү программасы нәтиҗәсе. Безнең республикада бу эшне 9 октябрга тәмамлаганнар. Ветеринария белгечләре бу иске очшала та ярдәм иткән аның рәисе Рөстәм Миннихановка рәхмәтле. Безнең инде bir kılav tırk alıp e, internetke kırptık. Şahsi hocalıklar da 133 yi. milyon kubrak sorklar, 8 milyon yakın atlar, 4 yarım milyon kubrak donuzlar. Karbisine elektron bir kıtır geldi, iyi prosto bir kıtır geldi. Mungarşı oğul kısısı asırağın mal tuar sonu oğul yerliklerinde hujalık kınagalarında tırkalıp bardı. Hazır olar da bu ülkede iş biraz kontrol Без инде китабыз дип керек, кирәк. Э, хуҗалык кнагалары яңа формада, булачак дип бу әйберләрдән соң инде, бу чаралардан соң һәм бу өлкәдә без инде эшне җайлаштыра, оңайлаштыра. Бүген авылларда мал саны ким күзәтелсә, кышлау җирлигендә кересенчә диләр. Буны безнең плюс белән бара, э, исһир, гомуман кризис плюс белән һәм шуллар арасында минемне бер киндигенә карап үтәдем тоже салым сыйрлары. Не тәуіз бетінде бірінші орындан тіге, қарайбыз енді. Плюс білен. Жидігі не болса да, плюс білен. Зонқты болды жи. Кему, ек. Кему, әзгіне бар. Тірліклеріні идентификацияйлау мәселесінде түрлі фикірлер ішітірге тұры келді. Біріншіден, аның осылына түшіну келектір. Бұл бізге Эйбет, шөнки біз тағанда сарықны читергә җиңәбез, инде қоядыр барып, хәзер мәлим безгә иңмары якын, мәридән алып кайткан сырақта да без инде ушаныч белән алып қойта торган булабыз. Бу инде Россия күләмендәге эш булгачыдан бездә генә республика дагына булмагыч. Без инде қоягына барсак та, хәзер бу алып кайткан сыраğın малын инде таза сау булуына ушаныч инде. Әйтик, яңа туган үгез бозауны теркәтләр ди. Авырмый гына үссә, аны ел ярымнан иткә шаласы бит. Аның идентификацион номерын тагын гамәлдән чыгарырга туры киләчәк. Әгәр дә инде авырту сәбәпле булса, анда уже вид справка белән эшләнелә бит инде, ул үзеннә үзе автоматрауштә төшә, шуңа күрә аның ни уңайлыгы шунда Жилик бренши юлга бренши январга хайван санын алып тұрайын ол жилеге Бу бирка яңағына кірді бейт. Бирка көтеріп, ешевтницынын біреуді ол жылда ергені ел, алай ішлемеслер деп білемейді бұл интернет заманында. Сөзді ел, хәр бір яңалық ауырдан қабыл екілі. Шуңада аның мақсатын аңлап жеткіру мүхем. Бұл үш бұл білінгені тәмамлан мүбетелі. Ну, еще у меня тут там именно килесик ларга, инде хожал к ларга, узлян на ларга трукилешь, что и теркая барга килек ларга. Берсер, тухсанцем, лай комплект килешь, да.